Когда ковидом еще раз переболели? 5 февраля 2022 года. Сәрия Хакимоваға 68 яш, коронавирус белән соңгы тапкыр февральда авырган, ярты ел узгач прививка ясатырга була. Пришла я через полгода после ковида. Узган ел вакцина калаткач авырга туры килде, ләкин барысында җиңел кичердем. Табиблар хәзердә прививка ясатырга киңәш итә. Алар белми әйтмәс, шуңа күрә ревакцинациягә килдем. Соңгы вакытта прививкага күп кеше килә башлады. Яз белән чагыштырганда хәзер көнгә 60-50 кеше була. Кешеләр арта, авыручы кешеләр һәм әйтер идем, кешеләр күбрәк килсен иде. Хәзер Татарстанда көненә уртача 1000 кеше прививка ясата, ләкин бу бик аз дип белгечләр. Чөнки авыручылар көндә артып тора. Соңгы 3 атнада хастаханәгә мөрәҗәгать итүчеләр 2 тапкырга диярлек күбәйгән. Араларында өлкән яшьтәгеләр дә байтак. Менә Яршалының кызыл зонасы, һәркем дәваланып чыгарга өмет итә. Бүлмә эшендә әйбәт йөрибез. Дальше өметләнәбез, әйбәтләнергә еще нарак. Коронавирусны җиңел кичереп чыгу ысулы вакцина ди табиблар. Аны кадатуның зарурлыгын бүген Әлмәттә Дүшәмбе киңәшмәсендә дә искәрттеләр. Тимур Нугманов шушы көннәрдә үзе дә 2 компонентлы Спутник V прививкасын салдыра. Знаем то, что обычно, если в Москве идет кратное увеличение. Узган елгы тәҗрибәдән чыгып шуны әйтергә мөмкин. Мәскәү кебек зур шәһәрләрдә ковид белән авыручылар саны арта икән, димәк 3-4 атадан ул дулкын безгә дә килеп җитәчәк. Оешма җитәкчеләре, хезмәткәрләре белән вакцина ясату турында сөйләшергә тиеш. Хәзер прививка кадату өчен иң кулай вакыт. Обратить внимание на вопрос вакцинации в своих коллективах. Коронавируска каршы саклану чараларын республика президенты да көчәйтергә кушты. Ул оешма предприятиеләрдә битлек режимын кайтарырга киңәш итте. Не надо ждать, чтобы эпидситуация была еще напряженнее. Важно, чтобы коллективный иммунитет был выработан заранее. С учетом роста заболеваемости, несмотря на ранее принятое решение о приостановлении ограничительных мер, пока рекомендую ввести масочный режим в трудовых коллективах, организациях и учреждениях всех форм собственности. Бу Казан рестораннарының берсе, монда битлек киеп эшли башлаганнар инде. Шул тәкъдимне эшкә җигәргә булдык. Һәм шул көннән үк бөтенебез дә бөтен монда эшләүчеләребез, официантларыбыз, поварларыбыз бөтенесе дә маскадан йөрибез. Бу инде безнең уйлавыбызча бик кирәк. Кунакларыбызга, безгә кунакка килүчеләргә берничә кунагыбыз инде сорап та алды бүген. Безгә дә алайса маска бирегез әле дип аларга да масканы бирдек. Соңгы тәүлектә республикада 94 кешегә ковид диагнозы куела. Бу 14 июньнән соң теркәлгән иң югары күрсәткеч. Август-сентябрь башында хәл тагын да кискенләшергә мөмкин. Бүгінгі күнді бу яна дулкын килеп чыкты, шундый подвид кентавр, ләкин ул барбыр омикрон штамм иченә туры килә. Төп симптомнар ул температура күтәрелә, аннары баш авырта башлый, кемнеңдер ич китә башлый, кемнеңдер тәндә төрле төкләр чыга, сып килеп чыга. Кулларны юарга кирәк, обязательно смеслар белән, составлар белән. И маска кияргә кирәк, наверное. Прививку надо делать. Безнең мәктәптә шулай өйрәттеләр, институтта шулай өйрәттеләр. Прививка ясарга кирәк. Ул кешегә тем более. Коронавирус йоктыруны туктатыр өчен күмәк иммунитет 80%-тан ким булмаска тиеш. Хәзер бездә ул 5%-тан да түбән. Рузаль Шарипов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.